Бу көн барлык бию укытучылары һәм бию яратучы кешеләрнең уртак бәйрәме иде. Оста биючеләр дә, һәвәскәрләр, үзешчәннәр дә бу көнне бөтерелеп биеде генә. Без Түбәтәй биюенә йөрибез. Без ике бию биячәкбез. Берсе Раз калинка, два малинка, икенчесе татар биюе, икенчесе. Минем исемем, минем исемем Рөстәм, мин биюдән 5 яшьтән йөри башладым, 3 ел йөрим. Миңа бу биюдә нык рәхәт, монда мин, может, үскәч булачакмын биюче. Мин йөрим Мөслим юлдашы ансамбленә. Мин 6 яшемнән йөри башладым биюгә. Безнең җитәкчебез Ольга Станиславовна. Без аңа бик риза, бик матур итеп безнең балаларыбызны өйрәтә, биетә, югары үрләргә үрәбез. Менә быел, быел да дигән бер созвездие белән Казанга бардык, өченче урын алып кайттык, Аллага шөкер. Биюченең гәүдә сыны да башкаларныкыннан аерылып тора. Биючеләр урамнан атлап бармый, йөзеп килә төсле. Биюне һөнәр итеп сайлаучылар да бар. Ксения Нәбиева да шундыйлар рәтендә. 4 года у нас не было таких больших концертов, и сегодня все ансамбли, все коллективы представят свои самые лучшие номера за последние 4 года. И мы этому очень рады, что дети увидят сцену, увидят зрителей, покажут все, что они могут. Тукай бизәкләре бию ансамбле исеменнән үк күренгәнчә, Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе укучыларыннан тупланган. Ансамбль җитәкчесе Ольга Нуруллина. 20 егет һәм 20 кыздан торган ансамбль район күләм чараларының кабатланмас бизәге булып тора. Танец – это жизнь, жизнь. Мы этим живем, мы дышим этим искусством прекрасным. Наслаждайтесь и вы этим прекрасным миром танца. Биюне кечкенәдән яратам үзем дә. Менә дүртенче балам биюгә йөри хәзер. Аларның уңышларына сөенәм. Бию ансамбльләре районда гына түгел, республикада узган бик күп мәдәни чаралар бизәге дә. Һәр ансамбльнең үзенә генә хас стиле бар. Яңалыкка омтылучы бию ансамбльләре алга таба да Мөслимебез данын еракларга таратыр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.